Yıllar ötüp boradırgaş qırtaysam da, bükürüm шығып bitse de, halden taysam da, көңілім minemi yep yaş kalır, hiç qırtaymaz. Жаным күчлі болып қалыр, halden taymaz. Пускай состарюсь я, беспомощен и сед, и стан согнется мой под грузом трудных лет. Душе состариться не дам я никогда, она останется сильна и молода. Hayırlı gün, kadirli millettaşlar, qonaqlar, Мәскәүдә Татарстан мәдәният көннәре киң кылычлап үткәрелә. Мәскәүлеләрне 3 көн буена күп төрле шаралар көтә. Ә бүген без бөек шагыйрыбыз Габдулла Тукайны искә алырга җыендык. Дорогие друзья, дорогие москвичи и гости столицы, стало доброй традицией проведение Дней культуры Республики Татарстан в столице Российской Федерации. Москвичей ждет насыщенная и интересная программа. Сегодня мы собрались почтить память великого татарского поэта Габдуллы Тукая. Мы приветствуем всех любителей творчества великого Тукая и всех любителей поэзии. Я передаю микрофон заместителю премьер-министра Республики Татарстан, полномочному представителю в Российской Федерации Ахметшину Равиль Калимуллевичу. Hürmetli milletteşler, yaktашlar, dostlar, konaklар, туганнар. Bu 6 yılında bizim tradisiyaga aylandı. Матур etip Мәскәүдә Татарстан көннәрен уздыру. Баштан ул Татарстан көне дип атаса, хәзер инде Татарстанның мәдәният көннәре. Чөнки безнең бу бәйрәмебез сузыла 1, 2, 3, 4 көннәргә. Бу елда инде кичә бик матур гына үзебезнең Татарстанның яшь шагыйрьләренең шигырьләренә багышлап матур гына кичә узды. Бүген үзебезнең яраткан театрыбыз килде, Камал театры. Матур бәйрәм булачак иртәгә, гала-концерт һәм шул арада бүтән чаралар уза. Шакыра безнең бу бәйрәмнәребез башланып китә Мәскәүнең уртасында иң изге җирләрнең берсендә үзебезнең яраткан мөхтәрәм Габдулла Тукайыбызның һәйкәле янынан. Чөнки менә бу традиция кирде, бу еллар эчендә иң беренче чәчәкләр яраткан халкыбыздан иң матур шигырьләр, иң матур җырлар шуннан башланса, бу бәйрәм безнең киләсе елда да матур итеп була дип ышанып калабыз. Шакыра бөтенегезне дә тәбриклибез бу көннәрнең башлануы белән, бөтенегезне дә чакырып калабыз бүтән мероприятиеларга. И менә бүген инде килгәнегез өчен сезгә бик зур рәхмәт. Бу безнең кичәнең беренче өлеше булса, икенче өлеше матур итеп Асадуллаев йортында дәвам итәчәк. Бәйрәм белән сезгә исән саулык барыгызга. Зур рәхмәт сезгә. Дорогие друзья, ну а сейчас я приглашаю к микрофону заместителя председателя Совета муфтиев России и руководителя Татарской национальной культурной автономии города Москвы Фарисова Фарида Фарисовича. Hürmetli iптәшләр, сәммесез, қан кыртышлары милләттәшләр, барыгызны да чын күңелдән сәламлыйм. Аеруча безнең сөйкемле хатын кызларыбыз. Мәскәү татарларының тырмалары тиренге киткән. Туган илебезнең йөрәк түрендә тамырлардан аерылып та татар булуны саклап калу бик зур мегаполиста бик авыр. Oh,
гостях любимые артисты легендарного татарского академического театра имени Галиаскара Камала. Дорогие наши, любимые наши, мы рады вас приветствовать на нашей московской земле. Давайте поприветствуем! И сейчас я с удовольствием хочу передать свой микрофон молодому артисту Татарского государственного академического театра имени Галиаскара Камала Фаннуру Мухамедзянову. Диққате лайық қазіргі күн татарның яшьләре. Аңламак, білмәк, тәррәқи мәғрифәт, хикмәт белән әйләнеп һәм нурланып тормакта һәр даим башлары. Мондый күренеш сөенеченнән инде мин алдан беләм. Тик булар безгә кирәк диңгез төбе гаугаслары. Өстә бу ямсыз булып баштан китәр. Явыр яңгыр. Шаулап аккан су булыр тау башлары, тау аслары. Җиргә рәхмәт күкчәр яшьләрнең изге каслары ялтырар. Изге көрәшнең хәнҗәре алмаслары. Тик йөрмәсен бәгыре өзек, милләт киеп кашсыз йөзек. Без аның бик зур фәхрле шын бриллиант кашлары.